Наил атказанганмы? Атказанган? Минме? А? Да. Юк, юк, безгә түгел. Төзелешкәннәр дип язып куйганнар. Наиль, спасибо, что отметил. Не успел. Да? Ну, отмечайте. О, О, был вид. Нишлибез? Тишина. Поехали. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Һәр вакыттагыча, дүшәмбе кичендә Болгар радиосы студиясендә мин Айгөл Хәйруллина үзем генә түгел. Әйе, җырчылар да чакырабыз, артистлар да чакырабыз, театр артистларын да чакырабыз. Һәр вакыттагыча бу кичне җанлы итеп үткәрергә тырышабыз. Һәм, әлбәттә, инде иҗат, сәнгать турында сөйләшәбез. Һәм бүген бик килгән кунакларыбызны бик рәхәтләнеп сезнең игътибарга тәкъдим итәм. Һәм кунакларның да бит әле ниндиләре, ниндиләре. Кунакта бүген Татарстанның халык артисты Вил Усманов. Хәерле кич, Вил. Сәлам. Һәм шулай ук инде танылган баянчы, Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев. Хәерле кич. Исәнмесез. Һәм шулай ук инде җырлы матур гаилә Рафил Җәләлиев белән Эльмира Гыйльфанова. Хәерле кич, матурларым. Хәерле кич. Исәнмесез, хәерле кич. Инде без исәнләштек һәм һәр барчагызга да хәерле кичләр теләдек. Хәерле булсын чыннан да кичләребез. Тормыштагы вәзгыятькә бәйле булмастан, без барыбер тормыш дәвам итә һәм җыр, сәнгать ул һәрчакта да яши. Ул халыкның нинди генә нинди генә халәтендә булмасын, ул безне коткарган да, ул безне саклаган да һәм шулай ук инде безгә яшәргә көч бирүче бер чыганак. Килешәсезме? Әлбәттә. Дилә әфәнде. Сезнең белән килешми чара юк. Әлбәттә, бүген без җыр сәнгате турында сөйләшәбез һәм төп темабыз безнең татар моңы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсы турында булыр сүзебез. Һәм исемен бик дөрес әйтмәдем, шуңа күрә әйдәгез бераз гына төзәтеп җибәрегез. Вил, бүген бу конкурс бәйгенең исеме башкачарак атала һәм инде ул тулыланды. Әйе, чыннан да быелдан дип әйтсәк дөресрәк булыр. Менә шушы татар моңы конкурсына инде безнең бөек җырчыбыз Илһам Шакиров исеме бирелде һәм шушы көннән башлап әйтәсем килә, Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара телевизион яшь башкаручылар конкурсы дип әйткән очракта бу әлбәттә дөрес була. Бу конкурс безнең сайлап алу турлары бара. Без инде декабрь аеннан үзебезнең эшебезне башлап җибәрдек. Әзрәк кенә таныштырып узсам буламы? Әлбәттә. Ниндидер эшләр эшләгән Әлбәттә, менә әйдәгез. Вакыт тыгыздыр, әлбәттә. Юк, тыгыз түгел. Без рәхәтләнеп, иркенләп сөйләшәбез. Бу конкурсның идеясе турында әйтик әле. Идеясе халык җырлары, халык композиторларының әсәрләрен җиткерү. Кыскача гына әйткәндә, инде монда әйтәсе килә, вокал номинациясе бу өч юнәлештә. Бу инде академ вокал, монда инде аеруча әйтәсем килә, катнашучылар махсус уку йортларында укучылар, консерваториядә, училищеда укучылар. Һәм инде безнең тагын вокал бүленде эстрадага һәм халык җырларына. Әгәр дә син халык җырлары номинациясендә катнашасың икән, син бары тик шушы номинацияда бары тик халык җырлары гына җырларга тиеш. Әгәр дә инде эстрадада катнашасың икән, безнең анда рекоменду, урысча әйткәндә инде рекомендуемый список композиторов бар. Шушы композиторларның берәр бер әсәрен һәм инде мөмкин хәзерге заман композиторының матур, әлбәттә, инде теге банкетта биеп җырлый торган җырлар түгел, әлбәттә. Әлбәттә, милли, моңлы, сузып җырлый торган диапазонлы әсәрләр башкарырга тиеш. Һәм инде менә безнең кырыйбызда утыра танылган гармунчы, баянчы. Бу инструменталь башкару. Монда инде без бүлмәдек, кем скрипкада уйный, кем баянда, кем гармунда уйный. Барысы да мөмкин шушы конкурста катнашырга. Һәм барысына да инде менә шушы жюри әгъзалары үзләренең бәяләрен бирә. Шушы инструментта, төрле инструментта уйнарга мөмкин. Быел, быел домрада да уйнаучылар бар, фортепианода уйнаучылар бар, скрипкада да бар, баянда да, гармунда да бар, саксофонда да бар. Менә бик күп уен коралларында менә безнең халкыбыз әсәрләрен башкаручылар бик күп. Менә сез әйтегез хәзер, уен коралларында уйнаучыларны билгеләдек, әйме? Һәм шулай ук инде халык көйләренә әсәрләр башкаручылар һәм эстрада җырларын башкаручылар дидегез. Ә эстрада һәм халык җырларын башкаручыларны сез чикләгәнсез. Ә менә монда уен коралларында да уйный белеп һәм шулай ук инде җырлый да белүчеләргә шулай ук ниндидер киртәләр, шундыйдыр ниндидер чикләр куелдымы, Наил? Чикләр. Мин әйтим инде, Яхшы, монда әйе, или җырлыйсың, или уйныйсың. Ә, димәк, берничә номинациядә монда катнашу мөмкинлеге бирелми бер генә җырчыга, катнашучыга да. Әйе шул. Ә ул җырлый белсә, шулай ук инде үзенең талантын инструменталда да Юк, күрсәтергә без, без, теләсә. без жюри әгъзаларыбыз бит тоже кешеләр бит инде. Без монда карыйбыз инде. Әгәр кеше җырлый да уйный да, әгәр ул лучшерак җырласа, без аны все-таки җырлаган теге номинациягә җибәрәбез. Ну, теге, әгәр ул Хәзинә керәсез Әйе, инде. әгәр аның җырлавы теге так себе инде дип әйтеп була. Әллә ни булмас. Но уйный зато ничего гына. Шуннан соң инде инструментальный номинациягә җибәрәбез инде. Наил, ничә ел инде әлеге бәйгедә жюри әгъзасы буларак катнаша ул? Жюри әгъзасы хәтерләмим дә инде хәзер, но иң беренче татар моңыннан соң мин татар моңында. Димәк, 10 еллык тарих, Иң беренче конкурсны уздырганда мин инде мактанып узасым килә, башында торам дип конкурсның. Шушы конкурста чыннан да Наил катнашты һәм шунда беренче премия лауреаты булды ул, шушы тальянда уйнап. Аңа инде 10 ел вакыт узып китте. 10 ел вакыт узып китүгә менә шушы танылган музыкант, Татарстан атказанган артисты булды. Бүгенге хәзер инде соңгы бер, хәтерем ялгышмаса, бер 5 ел гына бардыр инде. Шулай бит? Бар. Бар инде. Бар. Менә шушы соңгы елларда шушы именно менә шушы инструментал башкаручыларны бәяләүче. Бәяләүче, но анда башка жюри әгъзалары да әлбәттә үзенең бәясен куя. Но шулай да менә Ответственный дип, ответственный дип әйтеп. Җаваплы. Бик зур рәхмәт. Жюри әгъзалары турында сүз чыккач, инде әйдәгез жюри әгъзаларында ачыклап узыйк. Быелгы бәйгенең жюри әгъзалары нинди составта? Ну, мин хәзер аларның барысын да әйтеп узсам, аннан соң Бик алар күп, ничә кеше якын шалтырата башламаслармы? Менә безнең малайны, безнең кызны уздырыгыз дип. Аны алар теге Андый очраклар бар, димәк. Килеп җиткәч кенә күрсеннәр дип әйтәсем килә. Әмма ләкин мин нәрсә инде монда Елдагычамы бу? Елдагыча дип әйтсәң дә була. Салават Зәкиевич инде менә шушы конкурсның 10 елдан хәзер инде 11 тапкыр була бит инде. Алыштыргысыз менә председателе. Рәисе. Рәисе шушы жюриның. Еллар дәвамында инде төрле жюри әгъзалары әлбәттә алыша, алышып килә. Ну, менә основной состав инде кала дип әйтсәң, һич кенә ялгыш булмас. Инде яшьләргә дә сүз бирик. Сез ничәнче еллардан катнаштыгыз? Белүемчә, сез инде әлеге бәйгедә шулай ук катнашып, җиңү яулаучылар, лауреат исемнәре алучылар исемлегендәге җырчылар. Ничәнче еллардан катнаштыгыз? Ягез әле, искә төшерәбезме? Сезнең дә 10 еллык тарих бармы? 10 еллык була икенче елга. Безнең 9 еллык кына икән әле. Димәк, башлангычыннан ук сез бар. Шулай ук, әйе, әйе, башлангычыннан ук. Мин шәхсән үзем беренче елында да, икенче елында да катнаштым. Менә өченче елны гына, 2011 елда мин инде ныклап торып әзерләнеп килгәнмен ахрысы. Шушы елны өченче премия лауреат исем алдым мин. Бу инде әлбәттә булды яшь аралыгы 15 яшьтән 20 яшь аралыгы вакытында катнаштым инде мин һәм шушы ук елны 2011 елда Эльмира беренче тапкыр катнашкан булып чыкты инде. Без мин, в общем да әзерләнеп килмәгән идем анда. Шуңа күрә өченче урын биргәннәр инде. Әйе, әле мин хәтерлим, миңа әле ул вакытта 15 яшь. Һәм хәтерләвемчә, ул елны мин иң яшь башкаручы, иң яшь катнашучы булганмын. Гомумән, мин иң яшь әйе, мин иң яшь катнашучы булганмын, 15 яшь. Мин инде ул вакытта теге бернинди урын алырмын дип килмәгән идем, теге алай хыялланмаган идем дә. Әйдә барып карыйк инде, теге студентлар арасында мин инде монда кечкенә генә 15 яшьлек кыз. Шуңа күрә мин бик теге хыялланмаган идем бу турыда. Соңгы елларда катнашканда инде максатлар куеп, җиңәм дигән максат белән килгәнсездер, шулаймы? Монда инде теге өлкән, өлкән яшьтәге югары яшь аралыгында катнаштык без 2014 елда. Студент вакытта. Студент вакытта инде монда укыган вакытта 2014 елда мин беренче премия лауреат булдым, 2016 елда Эльмира беренче премия лауреат. Ә хәтерлисезме нинди җырлар башкарганыгызны? Беренче җырны хәтерлисеңме, Эльмира? Әлбәттә. Мин 11 елда катнашканда Йөрәк серен дигән җырны җырладым Сара Садыкова, Илсөяр Ганиева сүзләренә. Ә 16 елда мин Кызыл төлке дигән татар халык җыры белән беренче урын алдым. 11 елныкын мин тәгаен генә хәтерләп бетермим. Мәрфуга дигән җыр булмады микән дип кенә уйлыйм. Ә 14 елныкын хәтерлим, ансы төгәл, ансы Илһам абый репертуарындагы Яшьлегемә кайтыр идем дигән җыр булды. Сез менә күп кенә бәйгеләрдә катнашасыз, әйеме? Яшьләр буларак мин инде күзәтәм иҗатыгызны. Барыбер күп кенә бәйгеләрдә катнашасыз. Башка бәйгеләрдән аермалы буларак, әлеге бәйгенең ниндидер үзенчәлекләрен әйтеп уза аласызмы менә хәзерге моментта? Үзенчәлеге нәрсәдә? Менә беләсезме, аның беренчедән теге телевизион булуы безне кызыктырды инде, әйме? Шул ук телевизордан күрсәтәләр бит. Әйе, әйе, ну шулай инде. Без бит әле конкурска килгәндә укучылар гына, студентлар гына. Мин беренче менә 11 елда килгәндә Арча педагогика көллияте шәкерте идем. Бәлки бәхет елмаер, ә? Әйе, әйе, ул бәлки шундый максат белән генә уйлап киленгән әйбер бит инде. Аның менә шушы әйберсе кызыктырды беренчедән. Аннан инде монда килеп бу конкурсның масштабын күреп тойганнан соң, аның бит әле менә оештыру моментлары, мәсәлән, беренче еллардагы оештыру моментлары безгә бик кызык иде инде. Ул Камал театрында зурлап оештырыла иде. Аның сайлап алу турлары, мәсәлән, 2009, 10, 11 елларда районнарга килеп беренче турларны тыңлыйлар, яме. Шуннан икенче, өченче турларда бу менә Камал театрында жюри әгъзасы сине тыңлый, тере килеш шунда карый, шунда ук балл бирә. Ул концерт форматында уза иде. Концерт форматында узадыр. Аның дулкынлану мизгелләрен, андагы адреналин әйтеп бетергесез. Әйе, менә жюри әгъзалары синең каршыңда утыралар, залда. Табло күтәреп, әйе, саннарны күтәреп. Һәм син җырлап бетергәч, алар сиңа сан күтәрәләр. И Билге куялар. Әйе, билге куялар. Һәм син көтеп торасың инде шунда сәхнә артында, җырлап чыккач та сәхнә артында чыга идең дә, һәм кулис артында экран бар иде анда кечкенә генә, мин хәтерлим, һәм шул экранга карап, карап тора идең. Кем ничә балл куяр икән сиңа дип. Ул шундый кызык иде. Аннан соң, аннан соң инде теге өченче өлеше, барыбер дә бүләкләү өлеше бар бит инде. Әйе. Зур гала-концерт рәвешендә. Бу, әйе, гала-концерт узганнан соң монысы бүләкләү, премияләр тапшыру. Ә бу инде теге премия дигәч, бу чын мәгънәсендә аның акчалата формада тапшырылган бүләкләре дә булды, махсус әзерләнгән алтын йолдыз формасында, алтын тамга формасында бүләкләре булды. Менә бүгенгесе көндә дә ул саклана бездә. Әйе, алкалар бүләк иттеләр әле, шундый милли алкалар матур. Тарих һәм менә кызыксындыру чаралары да бар бу фестивальнең һәм менә калган башка фестивальләрне гел чагыштырабыз без. Иң кадерлесе шушы. Шәхсән менә. Мин әле дә хәтерлим. Чөнки бу бәйге, бу бәйгедән мин дә ерак түгел, чөнки минем улым әлеге бәйгедә алып баручы булып катнашкан иде һәм мин шуңа күрә әлеге бәйгенең ни дәрәҗәдә җылылыгын һәм ни дәрәҗәдә катнашучыларны шулкадәр хөрмәтләп, олылап, менә мондый матур итеп зурлап бүләкләүләрен хәтерлим әле дә. Масштаб дигәннән, менә бүгенге көндә масштабы никадәр, нинди регионнарны колачлыйбыз? Элегрәк бит ул Татарстан белән генә чикләнгән булса, хәзер бит инде регионнар, Юк, юк. төбәкләр юкмы? Бер вакытта да ул Татарстан белән генә чикләнмәде. Ул башланышында ук монда максат иде барлык чит төбәкләрдә, чит илләрдә яшәгән татарларны берләштерү беренчедән. Һәм инде менә кавыштыру дип әйтсәң дә була, пожалуйста, каршыбызда утыра. Парларга, парларга килгәндә бит әле менә мин язып килгән менә. Татар моңы, татар моңы бит менә Азат Кәримов белән Алина Прокофьеваны кавыштырды. Муса Камалов белән Гүзәл Зиганшина. Менә Рафилдән әйтеп уздык. Инсаф Бәдретдинов, Ләйсән Садыйкова. Алар барсы да менә чыннан да менә шушы очрашулар һәм шушы нидер парлар барлыкка килү һәм инде чит төбәкләрдән килеп, шунда үзара күрешеп, шулай ук танышып, татарча сөйләргә тырышып, алар бит әле урысча сөйләшә, чит төбәктән килгәннәр. Татарча чыгып җырлый. Күбесе, менә ничә кешедән ишеттем, килеп рәхмәт әйтүчеләр булды, булды. Благодаря вот ни, шушы благодаря конкурсу мы начали учить татарский язык дип үзләре белми, но менә күрәсезме, мәгънәсен белер өчен шушы балалар, чит төбәкләрдә яшәүчеләр, шушы әбисеннән, кемнәндер сорап, бусы нәрсәне аңлата дип, менә күрәсезме, нинди яхшы эш дип әйтәсем килә инде бу төбәкләр өчен. Ә төбәкләргә килгәндә, монда әйтеп, сайлап, санап кына бетереп булмас, менә инде Яңа кушылган төбәкләрне бәлки искә. Юк, бөтен Рәсәй буйлап, менә чит төбәкләр, бөтен Рәсәйнең регионнарын әйтергә була. Барсын да, менә якын тирәдән башласак, Ульян, Марий Эл, Чувашияләр, бу якларны алсак, монда, әйтик, шул ук Новосибирскига кадәр барып җитәргә була, Омски, Томскилар, Екатеринбургларны да санасаң, монда Калининградка барып чыгарга була, менә Екатер, Петербург, Мәскәүләр, болар барсы да бик актив катнашучы төбәкләр. Оренбург, әлбәттә, татарлар бик күп яши. Монда кемнедер аерым әйтеп тә булмый, әмма ләкин инде Татарстан һәм Башкортстан инде ул, әлбәттә, чыннан да талантлы кызлар, егетләр бар. Менә бүгенге көндә дә без инде шактый гына сайлап алу турлары уздырдык. Теләчедә, Буада, Түбән Камада, Әлмәт шәһәрләрендә инде без менә әйтеп уздым, Рафил барып тыңлаган идек дип. Менә быел да барып, шушы, әйтик, Әлмәт төбәгенә инде Юго-Восток җыелды, Түбән Камага инде быел бу тирәләр җыелды, Буага инде менә шушы Дрожжанойлар, Апаслар, Чүпрәлеләр, Якын тирә. Якын тирә. Һәрбер шушы зоналарны җыеп уздырдык. Инде Ульянда уздырдык сайлап алу туры, без Оренбург ягында булды инде әле вот безнең булган якын тирәдәгеләрне әйткәндә. Менә кызганычка каршы барырга тиеш идек 22 март көнне Уфага. Уфада Кичектерелдеме? Кичектерелде, кызганычка каршы, чөнки беләсез нигә икәнлеген. Алга таба да ниндидер менә шундый кичектерүләр булган очракта башка юлларын Кичектерелү түгел, без эшне дәвам итәбез. Без әле дә видео, аудиоязмаларны без һаман кабул итәбез. Кемнәр тели, без әле һаман да җыябыз, чөнки безнең мөмкинчелек ачылды. Безнең апрель аенда буларга тиешле безнең шушы икенче, өченче тур һәм гала-концерт билгесез бер вакытка күчерелде. Шуңа күрә без әле җыябыз да җыябыз, барлыйбыз да барлыйбыз. Менә яшьләр әйтеп уздылар, элек ул Камал театры сәхнәсендә менә шулай итеп турлар уза иде һәм жюри әгъзасының куелган билгеләрен күреп була иде, менә шунысы белән кызыклы иде. Ләкин хәзер башкачарак уза, аңлавымча, әйеме, әлеге бәйге? Жюри әгъзаларын да хәтта әйтмәдегез бит менә. Юк. Тапшыру барышында. Димәк, ниндидер яшерен сер булып, яшерен сер булып кала. Юк, әлбәттә, яшерен түгел инде. Хәзер дә шулай ук, шулай ук хәзер дә бәяләр бирелә. Хәзер дә менә без планлаштырган идек берсен менә уздырырга инде институт культуры, татарча әйткәндә, мәдәният институтында. Һәм инде филармония уздырырбыз дигән идек, менә шулай, шулай ук алар әйтмешли, менә чыгып, бәяләрне биреп, әмма ләкин хәзер ничек бәя бирәбез инде? Бәяне әлегә биреп булмый. Ә инде зур концерт, гала концерт безнең булырга тиеш иде Илһам абый Шакиров исемендәге зур концертлар залында. Әле Илһам абыйны искә алгач, әйтәсем килә, безнең бит шушы оргкомитет бар татар моңы конкурсының инде Илһам Шакиров исемендәге, аны безнең Шәйхразиев Васил Гаязович. Әйе. Менә ул җитәкли. Министр культуры, әлбәттә, безнең Татарстанның министр министры, мәдәният министры. Бу бит инде бирелде безнең филармониягә, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә. Бу эшне алып барылышы инде, гомумән, Кадим Назыровичка. Мин инде хәзер шушы үземнең бер команда белән без өч кеше эшлибез шушы филармониядә, шушы татар моңы буенча. Сезгә эш бераз җиңеләйгән инде алайса. Ну, җиңеләйдеме? Ну, эшләргә кирәк. Илһам абый дигәннән, менә шушы оргкомитетны искә алгач, менә зур эш алып барыла. Безнең бит инде Муса Җәлил премиясе, Габдулла Тукай премиясе бар. Һәм хәзерге вакытта документлар әзерләнә. Киләчәктә, быел бәлки булыр инде ул әзерләп бетерелсә, шушы Илһам Шакиров премиясен булдыру. Нәкъ шушы конкурс кысаларында. Конкурс кысаларында гомумән. Гомумән Илһам Шакиров премиясе, бу инде җыр сәнгатендә зур уңышларга ирешкән, композитор буларак татар сәнгатенә зур эшләр эшләгән, шагыйрьләргә җыр, җыр текстлары турында сүз бара инде, матур халкыбызга матур, матур җырлар иҗат итеп калдырган шәхесләр бик күп бит инде. Менә шундыйрак бер матур, миңа калганда, бу Илһам абыйның исемен мәңгеләштерүдә бик зур эш булыр дип уйлыйм. Амин. Амин, шулай булсын. Әлбәттә, бу эш дәвамлы булсын һәм нәтиҗәле булсын, талантлар булсын, күп булсын, шулай бит? Наил, күземә карап утырасың, инде билгеле, монда музыкаль уен коралы белән килгәч, без болай гына килмәдек, аны күрсәтер өчен генә түгел. Җырлатыйк әле. Рәхәтләнеп җырлатыйк әле. Билгеле, сәхнәдәш тапшыру ул тере тавышка җанлы концерт форматында бара. Һәм инде тыңлаучыларыбыз да көтә торгандыр. Рәхим итегез, дуслар. Кушылыгыз безнең дулкыннарыбызга, онлайн трансляциябезне карый аласыз. Онлайн трансляциябез булгаррадио нокта ком сайты аша күзәтергә мөмкин. Һәм шулай ук инде шалтыратулар да кабул итәбез. 570 50 82 студиябезнең телефон номеры. Инде бүген килеп татар моңы конкурсы турында сөйләгәндә, без инде эстрада җырларын гына башкармабыз, билгеле, халык җырын тәкъдим итәрбез. Кайсыгызга сүз бирим, Рафил, сиңамы? Әйдә, мин башлап җибәрим. Монда инде халык җыры дип теге халык җыры гына инде түгел инде, элек ретро җырлар номинациясенә тукталырбыз. Менә хәзер җырлап үтәсе килә. Репертуарда яраткан җырларымның берсе Роберт абый Миңнуллин сүзләренә Мөфтәдин Гыйләҗев иҗат иткән Әрем исе, әрем тәме дигән җырны. Рәхим итегез. Кайтсам әгәр авылыма, Чыксам әгәр болыннарга, Әрем исе, әрем тәме, Элек йөргән урыннарда. Тынгы бирми әремнәрнең, Әле исе, әле тәме, Мине генә әрем тәме. Әрем исе, әрем тәме, Тынгы бирми әремнәрнең, Әле исе, әле тәме, Мине әрем тәме, Әрем исе, әрем тәме. Шул әремнәр исе тулган Сагыш дигән яраларга, Яннарымда берәү дә юк, Яралардан араларга. Тынгы бирми әремнәрнең, Әле исе, әле тәме, Мине генә әрем тәме, Әрем исе, әрем тәме. Язмышларның барачысы Әллә инде әремдәме, Әллә инде мин үзем дә Шул әремнәр хәлендәме? Тынгы бирми әремнәрнең, Әле исе, әле тәме, Мине генә әрем тәме, Әрем исе, әрем тәме. Тынгы бирми әремнәрнең, Әле исе, әле тәме, Мине генә әрем тәме, Әрем исе, әрем тәме, Әллә инде мин үзем дә Шул әремнәр хәлендәме? Бик зур рәхмәт. Рафис Җәләлиев, Наил Сәгъдиев. Рәхмәт. Студиябезнең кунаклары, бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Хәсән чыкты, әйеме? Рәхәт булып Тыңлаганда китте. рәхәт булды. Чыннан да, милли җырларыбызны, гомумән, миллилекне чагылдырган, гомумән, сузып җырлый торган җырларны тыңлаганда бик рәхәт ул. Инде миллилек булу шарт, киемдә дә, чыгышта да дибез. Бу чыннан да шулаймы? Һәм конкурс шартларында бу барысы да күрсәтелгәнме? Әлбәттә, Салават Зәкиевичның яратып әйтә, әйтелә торган сүз инде. Аллага шөкер, без боларны киендердек бит дип. Эстрада шушы конкурс башланып китүгә, чыннан да зур максат иде. Шул ук җырлар гына түгел, ә шул ук вакытта матур милли шушы яңа современный дип әйтәсем стильдә, заманча стильдә күлмәкләр белән кызларны, егетләрне күрү зур максат иде. Һәм инде анда стилистлар да эшләде. Бу юнәлештә әлбәттә, чөнки безнең инде отборочный турлар узганнан соң безнең гала-концертка күпмедер вакыт кала иде. Алар турында инде әлбәттә зур эш алып барылды гала-концертка кадәр. Нинди күлмәктән буласың, ничек буласың, барысы да энәсеннән җебенә кадәр сөйләшенеп, һәрбер кешене энәсеннән җебенә кадәр тикшереп чыгарылыш иде. Наил, сорау, чираттагы сорау сиңа булыр, чөнки инде катнашучы буларак һәм шулай ук инде жюри әгъзасы буларак, менә чагыштырып сорыйм әле, кайда җиңелрәк? Чыгыш ясагандамы, әллә кемгәдер аккомпаниатор булгандамы, әллә жюри булып утыргандамы, эшләгәндәме? Аккомпаниаторга җиңел түгел дип, ул ялгыш инде. Чынлап та, чөнки менә мин күп еллар анда татар моңында аккомпаниатор булып эшләдем дә дип әйтеп була. И минем аша күпме кеше, менә алар бит инде сәхнәгә менгәнгә, менгәндә сперва миңа киләләр бит, минем белән репетиция. Анда бит меңләп кеше. Шуңа как аккомпаниатор булу ул бик авыр инде анда. Бәлки жюрида да утырырга бик җиңел түгел. Чөнки күп талантлар, чынлап та күп талантлар. Музыкальный номинациядә җырчылар да, чынлап та алар бик күп. Һәм кайчакта да белмисең кемгә бирергә, ничек, нинди балл куярга, чөнки алар действительно шундый уровеньда җырлыйлар, уйныйлар. Кайбер чакта, конечно, менә регионнарда, регионнарда дим, гафу итегез, кайбер нәрсәләр, турлар. Кайбер тур, әйе, сайлау турларда сразу күренә инде анда, менә бу җиңәчәк дип, уже моны тотасың инде теге нәрсә. Алдан ук билгеләп куясыз инде. Әйе, алдан ук билгеләп куясың, но икенче сайлау турда уже ул теге ничектер хужерак җырлаган инде. Ә менә какой-то яңа кеше килеп чыккан. И монда жюрида утырганда тоже бик сайларга авыр. Авыр инде. Ну, сәхнәгә менгәндә инде монда бөтен артистлар беләләр инде. Чөнки менә икенче, өченче турда менә мин катнаш, мин түгел инде, менә где-то бер 5 ел элек икенче, өченче турда без телевидениедә эшләдек бит. Әйе, әйе. Анда 1 минут 30 секунд эчендә үзеңнең моңы, үзеңнең техниканы, бөтен әйберне күрсәтергә кирәк иде. Чөнки ул телевизионный проект бар иде, и телевидение безгә анда әз генә лимит. Лимит времени биргән инде. Шулайдыр инде, Наил, дубльләр дубльләп төшергәннәрдер. Бер дубль да килеп чыкмаса, җырлый алмаса, я уйный алмаса, икенче дубльне ясыйлар. Юк, менә чынлап, менә мин бик ялгышасыз, Айгөл. Әй, менә зуб даю дигән бар бит инде выражение. Чынлап та менә бөтен әйбер прямой эфирда булды. Туры эфирда булды. Туры эфирда. Язмада түгел. Дубльләп алайса килеп чыкмаса, бер нотаны алмаса, яңадан җырлый алмады. Юк. Бөтен әйберне туры эфирда. Бик ышанасы килә гадел. Юк, чынлап та, авыл бит еще, честно говоря, еще сложныйрак бит. Катлаулырак, әйе. Әйе, чөнки менә катнашучылар утыралар. Ну, анда бит жребий буенча сиңа номерны бирәләр. Әйе, әйе. Менә әгәр син теге беренче десяткада булса, әле ул нормальный, әле ул теге чыгып, иң беренче җырладың да, и утырасың рәхәтләнеп карап теге. Әгәр синең бер 87-нче номер булса, анда бераз дулкынлану бар инде. Анда дулкынлану гына түгел, анда кешенең истерика да башлана, тавышы да бетә. Чөнки ул күпме вакыт утырырга кирәк бит. Анда бит не только шул сайлау бар бит, анда рекламаны да тыгалар бит, ТНВда туры эфирда шулай бит инде анда. То рекламный пауза килеп чыга, то жюри. Беразны киеренкелектә тоталар, сүз дә юк. Ул чөнки туры эфир бару ул бик катлаулы процесс. И монда чыгып, теге ничектер распеваться итеп булмый. Чөнки син постоянно залда утырып, Менә шунда күрсәтәсең инде бөтен мөмкинлегеңне, бөтен бер минут эчендә. Бер минут эчендә. Наил, тагын бер сорау яңгыратыйм әле сиңа, ни дигәндә, уен кораллары турында. Менә билгеле, анда төрле-төрле төбәкләрдә йөргәч, яңа чыккан ниндидер яңа күрмәгән, ишетмәгән уен кораллары булдымы, күзгә ташландымы, килүчеләр булдымы шундыйлар? Ну, яңа Яисә үзенчәлекле чыгыш менә уен кораллары белән. Яңа дип бик кычкырып әйтеп булмый инде, яңа дип. Но бәлки менә Свердловск өлкәсенә бардык та инде без. Менә шунда бик интересный бер малай башкорт кураенда уйнаган. Аннары сыбызгыйларда уйныйлар хәзер. Менә бездә катнашалар. Менә быел балалайкада уйный бер Артур Фидаилович дигән бер институтның педагогы безнең инде ул тоже катнаша. Кызык ул, чын караганда, менә урыс инструментларда татар музыканы уйнау. Менә шуны тыңларга да, карарга да иң кызык, еще кызыграк ул карарга. Ну, Аллага шөкер, уйнаучылар күп. Аллага шөкер, без сайлыйбыз, Аллага шөкер, теге менә берничә еллар булды, менә уйнаучылар бик аз иде, и шунда бөтенебезне алабыз, анда уже толком сравнивать итеп тә булмый, чөнки алар аз иде инде. Әйе, ә менә хәзер сайлау мөмкинлеге зур. Хәзер бик күп. Рил, чираттагы сорау, менә Наилнең сөйләгән сүзләреннән чыгып, Мәдәният һәм сәнгать академиясендә, институтында укытучы да дип әйтте, әйеме? Укытучы булып эшли, димәк, ул профессионал. Монда профессионаллар һәм профессионал булмаганнар арасында ниндидер бүленеш бармы, юкмы? Карыйсызмы, аларга игътибар итәсезме? Музыка уен кораллары арасында дип әйтәсезме? Гомумән әйтәм. Гомумән алганда. Җырчылар булсын. Юк, менә академ вокал. 15 яшьтәгеләр бит инде алар профессионал була алмый. Безнең хәзер, безнең хәзер монда 15 яшьтән түгел, безнең хәзер 17 яшьтән 35 яшькә кадәр катнашучылар. Тегендәй бүленеш юк. Безнең менә башка елларны регионнарны аерым номинациядә була торган иде. Хәзер бер номинациядәләр барысында. Әмма ләкин болар инде вокал өч төргә бүленде. Менә профессионаллар дигәндә, әлбәттә, академ вокалда инде монда студентлар, алар инде, әйтәсем килә, соңгы курста укучылары, алар инде шактый гына үзләрен яхшы хис итәләр, матур иттереп, җиренә җиткереп җырлыйлар шушы академ вокал номинациясендә. Анда инде, әйтәсем килә, теге образованиең булмаган килеш андый ул номинациядә гомумән катнашып булмый. Ә халык җыры номинациясендә, эстрада номинациясендә инде безнең кем укыганмы, укымаганмы, андый бүленеш юк. Әгәр дә син җырлыйсың икән, син булдырасың икән, бер сүзебез дә юк. Әле безнең грантлар мәдәният министрлыгыннан биреләчәк. Әгәр дә чыннан да менә шушы конкурс нәтиҗәсендә без бик тә талантлы яшьләрне табып алабыз икән, киләләр икән, менә шушы конкурс нәтиҗәсендә килеп чыга икән, безнең мөмкинчелек булачак шушы оргкомитет һәм жюри әгъзаларының решениесе буенча инде бу балаларны, кемнәрнедер инде яшьләрне уку йортларына акча түләп укытып чыгарырга дигән. Күз алдына китерәсезме, нинди? Хәзер бит чыннан да бик бәяле югары уку йортларында уку өчен. Әйтәсем килә, чыннан да чын менә моңлы, талантлы, әгәр дә кызлар, егетләр килеп чыга икән, күрәбез икән, аларга чыннан да белем кирәк, белем бирергә кирәк, без, әлбәттә, әзер ярдәм итәргә. Менә мин бу сорауны әзерләгән идем. Чыннан да, лауреат булган җырчыларның язмышы алга таба ничек билгеләнә? Ул бит инде бәйгеләрдә катнаша җырчылар, әйеме? Булды ул, җиңде ул. Шуннан соң алар инде үз юллары белән китәләр. Аларга ниндидер премия бирелә һәм ниндидер менә, ничек дип әйтик, таяныч булырдай, яисә ярдәм кулы сузырдай, яисә уку йортына ниндидер путевка буларак дип әйтик, әйеме, ниндидер менә шундый мөмкинлекләр биреләме дигән сорау әзерләгән идем мин. Димәк, менә җавап бирдегез. Бер, бер өлешенә бирдем, но инде миңа калганда телевизион конкурс булганга күрә, әлбәттә, ТНВ каналы белән бик тыгыз элемтә булырга тиеш. Бу конкурс узу гына түгел, безнең зур алда бурычларыбыз тора. Бу конкурсны буларак кына түгел, фестиваль буларак та төрле регионнарда зур-зур концертлар оештырып, зур-зур концертлар эшләргә. Төрле еллардагы лауреатларны алып, танылган шәхесләрне чакырып, шушы зур зур иттереп концертлар, оркестрлар белән менә әлбәттә хыялларыбыз зур. Бу инде шулай ук яшьләрне һаман да зур сәхнәләрдә күрсәтергә, күрсәтү дән чыгып инде әйтәсем килә. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Инде җырлатыйк әле. Җырлатыйк әле, чыннан да, чөнки сөйлибез дә сөйлибез. Бүгенге көндә зур сәхнәләргә чыгарга менә шушындый мөмкинлек тә булдырган, шушы бәйгеләр дә чыныккан Эльмира Гыйльфанова. Рәхмәт. Рәхим итегез. Кыр казлары артыннан. Гыйльфанова. Рәхмәт. Без инде алга таба дәвам итәбез. Эльмира менә мондый теләк җиткергәннәр. Барлык җырларын да бик матур башкара сәхнәдә, үзен бик тыйнак тота, молодец. Моң чишмәсе ташып торсын һәм безне тамашачыларны матур җырлары белән үзенә тартып торсын, дип язган. Амин, бик зур рәхмәт. Тыңлаучыбыз шулай ук Эльмираның тавышын күптән яратам, ягымлы да, ихлас та күренә, тик вакыт үтү белән Һаваланмасын гына кайбер коллегалары кебек дип язганнар. Менә бармы, Вил, андыйлар бармы? Өстәп әйтим әле. Киңәш. Аларны бу парны дип әйтим мин соң инде. Мин аларны чыннан да бик шактый еллар беләм, бик хөрмәт итәм. Бик шатланам менә шулай бергә матур иҗат итеп яшәүләренә. Эльмираны гомумән мин 15 яшендә Урмай моңы дигән конкурста күренгән идем беренче тапкыр ул. Теге кечкенә генә бала, ничек дип, чебеш кадәр дип әйтим соң, кечкенә генә шундый. Һәм чыгып җырлап җибәрде. Без инде ул вакытта эшне башлаган, шушы татар моңы да отборочныйлар уздырып йөрибез, сайлап. Э, шундый гибкий, шундый бормалары белән менә э, табигатьтән. Моны беркем дә э, өйрәтүче укытучысы бар иде, әмма ләкин аның табигатьтән менә шушы бормалар ишетәсез бит, менә бу мелизматика дип әйтәләр. Мондый моң, мондый мелизматика Табигатьтән бирелсә, була. Әлбәттә, аның табигатен бирә, ә аны җырларга да кирәк бит, аны тамашачыга җиткерергә кирәк. Шуңа күрә әйтәсем килә, теге шушындый җырларны бер үк концертларыгыздан төшереп калдырмагыз. Чөнки безнең мин һәрбер кешене шушы күз алдында уздырган ниндидер ун ел эчендә, мин эшләмәгән вакытта да һәрберсен карап бардым мин. Әмма ләкин хәзерге шушы теге ритмичный музыкага кереп китеп, менә безнең конкурста шундый моңлы гына, шундый җиренә җиткереп безнең җырларны җырларда егетләр, кызлар әзрәк кенә шушы современный эстрадага кереп китеп, әзрәк кенә үзләрен һаман да шул штамповкага кереп киткән кебегрәк, шунысы мине әзрәк борчый. Мин, мин инде сорауларны күрсәтмәгән дә кебек идем, әйеме? Ә мин һаман җавап бирәм, что ли? Алдан ук әзерләмәгән дә кебек идем. Э, чыннан да менә бу алар э, бәйгеләрдә катнашалар, үзләренең барлык булган моңнарын табигатьтән бирелгән менә шушы талантларын күрсәтәләр. Э, бик күп андый җырчылар, бүгенге көндә татар эстрадасында топ җырчылар рәтендә йөрүчеләр дә бар. Ләкин менә Исемнәре белән әйтмим, хәтта үзләренә дә әйткән бар, концертларына барасың, алар бит инде халык җырларын җырлаган, ретро җырларны җырлый ала белә торганнар. Ни өчендер концерт программаларына кертмиләр. Менә моның сәбәбе бәлки бераз гына булса да беләсез, беләсез микән, юк микән? Сәбәбе, сәбәбе бүгенге көннең менә шушы кем популяр соң бүгенге көндә? Мин әйтмим, сез беләсез кем популяр, нинди җырлар җырлап популяр булалар. Шуңа күрә Яшьләр, әлбәттә, тырыша шушы юнәлештә, шушындый формада, шундый ритмда җыр язсам, мин дә популяр булырмын дип күбесе. Шуңа күрә бит инде ул алган үзенең йөзен, миңа калганда үзеңнең йөзеңне, үзеңнең юлыңны табырга, кемгәдер э, подстраиваться итеп, Ярарга кемне- тырышырга кемнеңчәдер эшлим дип эшләргә Менә еш кирәкмидер кына дип уйлыйм. әйтәләр, Вилә, әмма халык, э, халык андый җырларны бик яратып бетерми дип. Ә халык киресенчә әйтә, халык әйтә, безгә халык җырлары кирәк, безгә ретро җырлар кирәк ди. Менә монда ниндидер урталыкны таба алмый тамашачы белән э, шулай ук э, җырчылар. Менә шулай кебек тоела кайчакта. Чөнки күп җырчылар белән аралашырга туры килә. Халыкка, халык әйтә, җыр Җыр кирәк безгә, халык җыры кирәк, ретро кирәк ди. Беләсезме ничек, менә Әле, аңлат әле. Вил абыйның фикерен әз генә дәвам итеп җибәрәсем килә. Бу бераз әйтмим, теге коллегаларымны гаеплисем килми, әмма бераз гына теге белем дәрәҗәсенең шул чаклы булуында гынадыр бәлки. Менә карагыз, мин Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында белем алдым, югары белемне. Минем укытучыларым бик зыялы, бик белемле шәхесләр иде һәм менә Алар миңа әйткән фикерләрне мин хәзер сезгә әйтеп күрсәтәм. Урысча инде ул, Артист на поводу у зрителя булырга тиеш түгел. Әйе. Артист. Монысы бер. Шуннан икенче фикер. Менә син артист. Син торасың сәхнәдә. Сәхнә тамаша залыннан бер метр өстәрәк ул. Син сәхнәгә чыгып баскансың икән, син тамашачыдан син өстен булырга тиеш зәвыгың белән, белемең белән, син артист, сиңа тамашачы килгән, син, димәк, аңа тамашачыга караганда сәләтлерәк, син тамашачыны тәрбияләргә тиеш дигән фикер. Менә миңа өйрәткән сүзләр, әйткән сүзләр менә шушы. Һәм менә шушы укытучыларым, остазларым әйткән фикерне бүгенгесе көндә шәхсән үзем алга сөрәм. Һәм менә бүгенгесе көндә коллегаларымның менә шушы на поводу у зрителя булуларына бераз гына көенәм. Тамашачыга кирәк бит дип эшләү ул дөрес әйбер түгел. Тамашачыны без тәрбияләргә тиеш бит. Зәвыгын без булдырырга тиеш. Тамашачыга без нәрсә тәкъдим итәбез, тамашачы шуны югыйсә кабул итәргә тиеш. Шуңа күрә. Бу теманы дәвам итербез. Рафил, безнең тыңлаучыбыз күптән инде элемтәдә көтеп тора. Онытмыйбыз, яме сезне, мин бүлдерәм, гафу. Исәнмесез, хәерле кич. Исәнмесез. Рәхмәт. Рәхмәт. Ялгышмасам, Наил абый сез бугаймы? Әйе, Раяз, Раяз Фасыйховның әтисе, Бик зур Наил рәхмәт. Фасыйхов. Рәхмәт, Рәхмәт, Наил абый. Рәхмәт. Сезгә дә Рәхмәт. рәхмәт, рәхмәт зур итеп. Рәхмәт игътибарыгыз, илтифатыгыз өчен. Э, Билгеле, э, инде аңладык, Әйе. әйеме? Мгм. Наил абыйга бик зур рәхмәт, аның фикерен хуплыйбыз, килешәбез. Әйе, чыннан да шулай. Менә э, шушы ук э, Наил абыйның фикерен дәвам итеп әйтәсе Әйе, генә әйе. килә. Менә шушы ук топ җырчылар дигән фикерне дә кузгаттык бит инде, әйме? Э, Менә э, әлбәттә теге бөтен кешегә үк шул чаклы көчле мелизматикалы тавыш бирелмәскә дә мөмкин. Э, Бөтен җырчы бер төсле була алмый, бөтен җырчы бер төсле генә җыр да җырлап бетерә алмый. Болындагы чәчәкләр сыман, шулай бит, әйме? Э, Ә менә шушы э, концертка тамаша җыючы Э, коллегаларыма минем шәхсән үземнең бер теләгем бар иде. Э, җырдың бит төрлесе бар. Аның бик диапазонный җырлар бар, э, җиңелрәк җырлар бар. Менә шушы ретро җырлар, шушы халык җырларын булдыралганча, булдыралган кадәр үзләренең концерт программаларына берне, икене, өчне кертеп җибәргән очракта гына да, менә шушы без күтәргән бүгенгесе көндә татар теле, татар моңы проблемасының күп өлеше чишелер иде дим мин. Э, менә бүгенгесе көндә шушы ук ретро җырларны менә гомер ишетмәгән яшьләр бар. Э, концертка киләләр, артистның концертына. Шушы ук менә өч тиенлек теге шырдый-бырдый э, дип әйтик, дип әйтәбез инде, җырны алай дип әйтергә ярамый. Җырның һәрбер Җыртыгы җырның юк. әйе, җыртыгы юк, аның һәрберсенең үз максаты. Җиңел форматтагы җырларга гына кормаска иде концерт программасын. Менә шушы ретро җырларны хәзерге заманча яңгырашта яңартып була бит аны, матур иттереп, дөрес иттереп, э, уңайлы иттереп, үзеңә җырларга да уңайлы иттереп. Э, Тамашачы бүгенгесе көндә яшь буын шушы җырларны тыңлап, аңлап тәрбияләнер иде минемчә. Килешми монда берничек тә булдыра алмыйсың. Менә Хак ретро сүзләр. Э, Мин хәзер тагын да катлаулы темага кереп китәргә мөмкинмен. Бәлки, э, автор Чыга алырбызмы соң Юк, бу- чыкмабыз бүген? ахрысы, мөгаен, шуңа күрә кузгатмыйм әле. Э, Бик э, тыңлаучыларыбызның хәбәрләрен ишетерәсем килә минем. Сезгә бик э, Вил Усмановка Баулы шәһәреннән кайнар сәлам дип язып җибәргән. Ярар. Альбина исемле тыңлаучыбыз. Наконец-то минем якташлар бар. Әйе, дуслар, шалтырата аласыз, шулай ук инде үзегезнең фикерләрегезне җиткерә аласыз. Җырлап Вил, төгәл. бу мәсьәләдә менә э, билгеле, э, алар менә э, укытучылары әйткән сүзләрне, әйеме, остазлары әйткән сүзләрне җиткерәләр. Алар барысы да хак, барысы да дөрес. Ләкин менә бүгенге көндә э, еш кына алар әйтәләр, мин менә ретро җыр яисә халык җыры гына җырлап, алар җырлыйлар аны, алар җиткерәләр. Ләкин э, калганнар кебек дип әйтик, әйеме, алар э, шулай зур турнеларга чыгып китә алмыйлар, гастроль э, графигы төзеп, әйеме, э, яисә алар зал тутыра алмыйлар. Менә бу очракта э, сәбәп җырчыда гына микән, тамашачыда гына микән монда? Монда бәлки хезмәт куймаудадыр, бәлки бераз ялкаулыктададыр. О, монда. Монда. Монда сәбәпләр бик күп әлбәттә. Но миңа калганда яшьләргә инде менә шушы сәхнәгә әйтик, танылыр өчен сәхнәдә гомумән татар халкына, татар милләтенә э, таныл, танылу исем алыр өчен әлбәттә э, элекке э, ретро кемнәр җырлаган җырларны җырлап кына әлбәттә танылу читен. Чөнки инде аны әйтик күп Илһам абый җырлаган, Әлфия апа да җырлаган инде сиңа кадәр. Һәм Хәйдәр абый да җырлаган, җырчылар җырлаган инде аны. Җырчыны миңа калганда үзеңнең җырыңны табырга кирәк. Яшь җырчыларга инде. Баштан ниндидер бер җыр белән халыкка килеп чыгарга кирәк. Аннары инде әлбәттә, әлбәттә, аннары ниндидер репертуар барлыкка килгәннән соң, әлбәттә, мөмкин шушы сөйләгән, әйтик, шушы ретро җырларны менә без аны хәзер шушы аранжировка белән, менә шушы формада эшләдек дип тәкъдим итәргә тамашачыга. Но иң беренче чиратта җыр, мин җырчы дип әйтер өчен җырчының үз җыры булырга тиеш. Шул вакытта шулай дип уйлыйм мин. Аның йөзе бул, йөзе буларак күрсәтерлек, Менә исемен әйтүгә шул җыр килеп чыгарга тиеш. Искә төшерергә Менә тиеш. Вил Усманов дигәндә нинди җыр килеп чыга. Әйдәгез, Вил Усманов студиягә килеп җырласын инде. Мин теге Юк, алай дип сөйләшмәгән идек без. Җырласын, җырласын инде дип кенә әйтү дип кабул итмәгез, җырлатмыйча җибәрү дөрес булмас иде. Юк, Шуңа юк, күрә без бит монда махсус сөйләшенгәнчә генә менә ниндидер сценарий буенча гына бармый сәхнәдәш тапшыруы. Шуңа күрә Вил әле ул беренче тапкыр гына, шуңа күрә ул белеп бетерми сәхнәдәш тапшыруында нинди нинди борылышлар булганын. Шулай бит, Наил? Бу сюрприз икебезгә дә. Без бит алдан ук сөйләштек. Мин сөйлим, менә җырчылар, яшьләр, кызлар, егетләр җырлый дип. Чынлап мин җырлыйм, что ли? Мин озак ялындырып торган кешеләрне яратмыйм ансы, җырламыйм дисең, җырлатмыйм. Ну, ярый соң инде. Халык артистына алай дип әйтә дә алмыйм инде, һәм сезгә дә инде алай килешми торгандыр. Ярый, алай зурлагач җырламыйча булмас. Наил, әйдә, брат. Керим әле урманнарга да бер генә куплет мөмкинме җырларга? Башкалар өчне җырлый. Башкалар өчне җырлый, ничек инде берне генә. Юк, юк, нормально, до диез анда тональность. Сәгать Керим әле урманнарга, Каеннар арасына. Сөйлим әле серләремне, Сандугач баласына, Сандугач баласына. Баласына. Керим әле урманнарга, урманнар арасына. Сагышларым адаштырып, каеннар арасында, каеннар арасында, арасында. Ярасына. Татарстанның халык артисты. Вот. Усманов, Татарстаннан Казан артисты Наил Сәгъдиев. Рәхмәт. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Безнең инде тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә, ләкин шулай да әйтеләсе килгән фикерләр, сүзләр әле алар шактый. Һәм шулай ук инде шушы татар моңы бәйгесенең географиясе турында әйттек, яңа номинацияләр турында әйттек, әйеме? Әйтеп уздык бит номинацияләр турында. Шулай да менә ачыш буларак бәйгегә килүчеләр арасында, әйтик, менә бу соңгы елларда күзәтүләрдән чыгып, кайбер чыгышларны әйтеп уза аласызмы? Менә ачыш буларак сезнең өчен шаккатырган менә ниндидер номерлар, шундый чыгышлар булдымы? Ой, кызганычка каршы, соңгы 5 елда мин эшләмәгән идем татар моңында. Юк, гомумән, бармы, күзәтәсез, карыйсызмы? Ну, ничек инде, менә мин әйтеп узган парлар ачылыш түгелмени инде алар? Менә бит алар ялт иткән Шуңа утыра. чыгасыз сез Ялт ситуациядән. иткәннәр алар барсы да. Шул ук Азат белән Алинәне әйтсәк тә, менә зур-зур концертларда, һәрбер концертта зур иттереп алкышлар белән кабул итәләр. Миңа калганда ачылышлар менә алар безнең алдыбызда утыра. Мин аларга чын күңелемнән бары тик шул үз җырларын табып, әлбәттә, замана бик авыр, конкуренция бик жесткий. Тамашачының үз тамашачыларын табып яшәргә, иҗат итәргә насыйп булсын, үз җырларын табырга насыйп булсын. Ул әлбәттә җыр табасың да җырлый башлыйсың. Эх, вот бу җыр бит инде стрелять итәргә тиеш кебек дип инде анда акча да ротациягә бирәсең, итәсең. Но халык кабул итеп бетерми. Аннан тагын берәр җыр эзлисең. Шуңа күрә шулай иттереп эзли-эзли Иң мөһиме күңелне төшермәскә. Күңелне аларга, төшермәскә, әйе. әлбәттә. Алар яшь, алар талантлы, алар булдыралар һәм киләчәктә менә һәрберсенә дә мин шушы татар моңында лауреат булган җырчы кызларга, егетләргә чын күңелдән уңышлар теләр идем һәм безнең милли җырларыбызны бер вакытта да онытмасыннар иде. Шулай Безнең тамырларыбыз шунда. Шулай булсын һәм шушы матур нотада тагын бер матур җырыбызны бүләк итеп, тапшыруыбызны тәмамларбыз. Әйдәгез. Илмира Ифанова, Рафил Җәләлиев. Рәхмәт итегез. Бу җырыбыз узган гала-концертта Татар фестивалендә җырланган. Дуэт буларак яңгырап Таң алдыннан бер сандугач сайрый, дуска тиңләп ялгыз тирәкне. Нигә соңлап килдең, асыл кошым минем, дулкынлатып моңсу йөрәкне? Нигә соңлап килдең, асыл кошым минем, дулкынлатып моңсу йөрәкне? Аерылган аккошлар шикелле, мин дә синең кебек моңаям. Өмрем буйларына Рәхмәт. Инде тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Бик зур рәхмәт килүегез өчен, яшьләр, сезгә дә. Шулай ук Үзегезгә инде рәхмәт. Наил, Вил, сезгә дә бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик Тапшыруыбыз зур рәхмәт. бик эчтәлекле булды һәм инде тыңлаучыларыбыз да канәгать калганнардыр дип уйлыйм. Вил Әйе. Усмановка бик зур рәхмәт Тагын бер әйтәбез. кат әйтим, инде Рәхмәтегез. мөмкинлектән файдаланып, сезгә бик зур рәхмәт һәм Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы конкурсына һаман да заявкаларны, аудио, видео язмаларны без җыябыз. Яшь чикләве? Рәхим итегез, 17 яшьтән 35 яшькә кадәр. Без өлгерәбез Без икән. сезне әзер көтеп алабыз. Әмма ләкин быелга шундый чикләвек бар, сез көтеп алабыз дигәч, Без катнаша алмыйбыз. лауреатлар быелга катнаша алмый. Так. Ниндидер менә шундый чикләүләр бар, билгеле, барысы белән дә танышырга мөмкин. Ул инде положениелары дип әйтергәме, аның Әйе. ниндидер кагыйдәләре барысы да язылган сайтларда. Әйе, 8 919 690 04. Алары кирәкми инде, алары барыбер истә калдырмыйлар. Социаль челтәрләрдән, гомумән, сайтлардан эзләп табарга Филармония, мөмкин. филармония сайтына кереп, барысын да күрәләр. Рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә килүегез өчен. Инде тәмамлыйбыз һәм һәр барчагызга да уңышлар теләп калабыз, катнашучыларга да һәм шулай ук инде шушы